Пияла бутылкалар жиябыз да пакет белән, китереп бирәбез дә, ашарыбызны алабыз да, ашыйбыз да, дальше уйныйбыз. Эшмәкәрлек дигән әйберне инде теге шуннан китеп барган әйбер. Бер үзбәкләрдән берничә бавыл кием алдык. Дус малай машинасын сатты. Тәрәзән итеп йөрдек инде, куеп. Соң ул мороженларны без сатып аладыр 15 сумга сатадыр 200 сумга, например. Маржасы әйбәт булырга тиеш бит. Эрегән мороженое особо кеше алмый. Мине Казан буйлап багажникка утыртып алып кайтабыз дип жүрүчләр дә булды. Да. Конкурентлар шуны? Юк. Партнерлар. 20-30 месяцкә таратып чыгам да, ой башланыр алдыннан бизнес китте, акча бар. Якиторияда гына ашыйдыр мен теге. Бизнес провалился, оку битте, хостел ачты. Без тиздән Кремльгә барып җитәбез түгел. Менә бу подкаст чыккачтан соң давай розыгрыш ясыйбыз. Айда. Мин ул кесеңә беләсеңме, әни кибеттән алып кайткан пакетка карагансыман карадым, әйтә нәрсәләр алып килгән иде бу. Розыгрыш. Бу адреналиннарны кочырырга инде. Ну, әлбәттә, тышта. 5 стаканга салабыз. Бар тагын бер стакан. Имейте, свяжитесь с нами. Ой, точно. Имиз менем дус бит ул. Юк, имис напиток әйтәбез без. Шулай уйлыйм. Хуҗасы. Да? Да. Прикольно. Рамиль, салам алейкум. Братан, смотри. Вот эти ребята, наши братья-мусульмане, молодые, занимаются татарским подкастом. Просят спонсировать их напитками, а то видишь, нехорошо грузинские боржоми пить. Нужно имис, базар пить. Давай, свяжись с ними. Я тебе контакты скину их. Әйткән булсаң, хәер сирәк су алган бар. Атым бысы яздырылдама. Сәлам иптәшләр, эфирда Тотказ. Бу инде безнең чираттагы чыгарылыш һәм бүген без җитдирәк һәм җитдирәк тә Галстукларын куя. чак кына галстуктан чак кына җитдирәк түгел. Поло кигән, поло. Әйе. Полу җитте булачак бүген шуңа күрә. Поло җитте подкаст. Ну, дөресен генә әйткәндә, минем иптәшләр бетте, ул иҗат кешеләре, теге хәерче кешеләр бетте. Хәзер Рамилнең дусларына күчтек, ул да булса эшмәкәрләр. Әйдә таныштыр кем бездә бу хәтта. Бүген кызыклы подкаст. Мондый подкастлар әле безнең булганы юктыр дип уйлыйм мин, чөнки менә кызыклы эшләр эшләгән, ничек дип әйтим, адәмнәр безнең тормышта, минем тормышта, шәхсән синең тормышыңда да ул күп. Һәм менә шуларның берсе бүген безнең эшмәкәр. Ул да булса, аннан соң туризм, ял итү өлкәсендә үзенең зур гына өлешен Татарстанга үзенең зур гына өлешен кертә торган кеше. Әле ул үзе турында тагын сөйләр. Алмаз Мөнәвиров бүген бездә кунакта. Сәлам. Әйе. Вот. Ну, бик актуаль һәм миңа калса без рәхәтләнеп теге җәйгә кирип китәр алдыннан туризм турында рәхәтләнеп сөйләшербез дип уйлыйм. Әйе. Нык кирәк шул. Әйе. Менә иң актуаль булганлыктан гына әле кичә генә балыкка барырга уйлаган идем, платныйга инде. Ну, как инде, мин хатын белән кичкенә инде романтик, безнең романтиклар шулай атады, балыкка бар. Һәм мин бит инде гомумән вообще белмим дә балык теге платныйларга ничек барырга, ничек директ принципта эшли ул. Һәм шалтырат, кая түрәргә ничек шалтыратам, нигә? Просто вот номер туры килде, шалтыратам. Алло. Да. Да, говори. Айтам, а у вас можно удочки взять именно в аренду? Нет. Черви, опарыши, удочки и тёлок берем с собой. Все, давай. Сервис. Да, ну вроде ачуына килергә мөмкин, ну вроде, ну бит балыкка барасың как будто. Вот менә шушындай үзенчәлек турында сөйләшәс килгән иде. Вообще Татарстанда менә синнән беләсе килә. Вот ул туризм өлкәсе, менә ял итү өлкәләре, вообще нинди халәттә? Әйткәндә, мин вообще балыкчы түгел. Ну, вообще, без теге. Башлыйк, давайте. Теманы үзгәртик. Подкаст тамам, сабылыгыз. Әйтәсе килгән фикерем ул теге балык белән генә бәйләй бер түгел.
А вообще, в принципе, менә табигатька чыгып ял итәсем килә икән минем. Одный урыннар күпме вообще? Вот. Ну, мин Соңгы елларда менә бу федераль грантлар буенча күп шул теге модный сүз инде ул глэмпинглар күп грэмпинг диyor. 38 штук, по-моему, Татарстан буенча. Глэмпинг var. Истә түгел точно, ну 30 ничә точно икән белән. 37 ми 38. районнар тирәсе кадәр. Һәр бер районда бу эшләр. Иң күбе Казан тирәсендә инде, естественно, потому что монда теге 25 меңгә үзенең өйеннән чыгып, икенче өйгә барып, йоклап кайтырга күбрәк. Сен сора, коя бардым балыкка дип сора. Богородский. Еракта кете алмаганым. Просто выезжать иткәндә елга күргәндә, а, менә монда барабыз. Минем балык чыгыларымда шуның кадәр генә инде. Yok, былай балыкчыларның бизнесына күчкәндә, ул действительно теге прибыльный. Анда балыкны тотканың өчен теге күлләрдәнләрдә үзләре разводить итәләр, һәрбер балыкның килограммы ние белән шутлап, плюс анда шунда ук әзерләп тә бирәләр сиңа, шунда ук кунарга да урын бирәләр. Бүтән менә шулай берне шутласаң, анда нормально чыга. Глэмпинг. Вообще, нәрсә соң? Минем бер тапкыр да глэмпингта булганым юк. Син бармы? Юк. А синең? Юк. Мин Богородскийда булсагына булган. Нәрсә соң глэмпинг? Глэмпинг ул гламурный кемпинг дип атала. Ага. А, глэмпинг. Гламурный кемпинг. Glamour camping. Обычный кемпингтан нәрсәсе белән отличается? Синең шатёрыңда туалет бар, душ бар, кровать бар Спа бар. и в целом шатёрың бар. Землянка кебек. Безнең балыктагы землянка. Ну и плюс сервис ниндидер инде. Достаточно теге модный әйбер булгач, бөтен кешеләр үзенең ниләрен теге треугольный домиклар, афреймнар инде в основном кемнәрнең бар, бер икене төзеп куялар, всё, минем глэмпинг диләр. По факту безнең глэмпинглар, наверное, настоящий менә шул терминга туры килә торган бер икәү генәдер инде. А onun ничә булырга тиеш? Супер. Лучшая реклама. Менеке. Берсе Зеленодарский районда, икенчесе Лайфта. Юк, аның менә туры килә дисең син, ул менә шул йортларның саныннан тора, что ли? Ну, типа, ничәләр булырга тиеш ул? Глэмпинг ул теге урман эчендә, өйләр арасында зур-зур расстояниелар белән дә теге берәр километр түгел, ну, 1 километр да була инде, өйләр арасы җирең зур булса, акчаң күп булса дигән. Ней, өйләр арасында зур-зур ара, и син теге урман эчендә кырыеңда каядыр су, теге озеро или елгамы, и тишина. Шипшаклар сайрый инде теге. Мен шул глэмпинг теге Инстаграмдагы видеолар. Ай. Мин как раз карап торган имен. Подкаст алдында. Иртә белән уяндым, кофе. Теге кофе түгел, шундый теге кружка белән. Самовардан şey инде. Ей, шундый. Нигә Тәрәзә төбендә. Панорамный битендә тәрәзәләр әйме. Получается, безнең тоже минем глэмпинг бар. Бер йорт Зәй районында безнең. Берсе Әлмәт районында. Арасы 1 километр дигән, но арасы просто 2 километр. Глэмпинг ачтым егетләр. Менә безнең лаештагы глэмпинг. Вообще каян килеп чыкты ул идея минем? Бәйтукта авылда получается күршеләрен туганнар булса глэмпинг получается что ли? Алар да. Берничә ай подряд булса да. Бесплатный. Анда куршинг. Куршинг. Кстати, әйбәт термин куршинг. Куршингка кайтады. Бәрәңгинг. Бәрәңге утыртинг. Андан соң алынг. Андан соң кайтып китинг. 3 айлык тур. Глэмпинг, ну, вот, честно сказать, ул беләсеңме, теге ничектер кинәт барлыкка килде димез инде ул тема вообще. Иң беренче безнең глэмпинг төзүче малай, Илнар исемле малай ул. Кара фамилиясын уттым, Илнар Сәләм. Минем ярый хейтер ул. Сәмс. Хейтер? Конкурент шуңа? Yok инде шутка, без да, Шутка түгел уже. Ул минем глэмпингтан просто көлә. Минем глэмпингтан көлә, миңа смешно. И ул язып тора, шушыда булдым инде выпуск. Тапканнар көне чакыртырга әйбәт. Икән дә белмиләр. Урман кемп дигән глэмпинг.
реклама ярбайт мында или пик иттіресің да Жоқ, лучше пик Юк, иттіресің айда лучше. для Айда лучше картаға жіберсін. контакт менде Безнең беләсеңме ни реклама? Безнең теге кем күпме тели, шуның хәтлек җибәрә теге. Сколько души угодно. Әгәр дә әйтәбез икән исемен. Караса. Илнар. вот Пока берсенең дә җибәргәне юк, конечно. Шул Айда шуны ук 1000 белән әйтәлек. Берсенең дә җибәргәне юк, конечно. Ярар. Ну, глэмпингка күчегә әйдәгез. прям вот натуральный шул термин который келе турган глэмпинглар бир икөө Урман кемп. әйе Урман кемп. әйе там уже 5000 җибәрәс. анда күбрәк тә җибәргә сораган Все, 10,000 җибәрәс. Теге бигрәк минем шаркылар бик. әйе аларның бәяләре күп инде выходнойларга шактый тоже шулай өскә китә вот калган глэмпинглар тоже глэмпинг ну средства размещения дип әйтик инде модульный ничек дип искә төшермә модульные средства модульные некапитальные средства размещения дип атала официальный названиесе потому что юридический законда глэмпинг дигән сүз юк кемпинг бар вот ул идея ничек килде башка 18-нче елда Камское море деген пляжны предложили. Беләм. Ну, бар булганым юк. Вот. Син бармы булган? Вот, Камское море деген пляжны операторствоға аларга бердилер инде управлениега. Лойштагы. Мин Ай. Камский не белән, Камский белән бит. Анысын да бердилер. Ансы да минеке, мин асын да минеке. Юк, меники иде. Тагын әйтеп бер арайы. Мамадыш, мен. Ютазы. Ютазлар безне түгел. Аналар. Алар Башкортстаннарны Ул да Татарстанга керәме? Вот. Кеше күп килә. Трафик зур. Ну, көненә дә түгел, көненә, ну, давай көненә дип алыйк инде. 15,000 кеше ял итә. Камский морда. Пляж 7000 кешелек. Стандарты буенча. Анда 15,000 кеше. 18-нче ел еще теге бик каты эссе иде бит. Анда суда неге паргайланып барадыр, кеше кергән генә. Теге Китайдагы фотографиялар бар, күрсәтермен, куерсыз неге. Теге прям вот күрсәтәләр бит Китайдагы пляжларны. Менә бездә дә шулай инде. И бүтән кеше сорый, монда кулып китеп буламы дип. Килүен киләләр, пробкада басып тора 2,5 сәгать. Аннан шулай кайталар. Теге ялдың бүтән яме югала инде. Особенно мужикларның теге постоянно пакет күтәреп йөриләр, пляж буйлап, хатыннар. Анда куйым. Монда калыйм. Анда утырырга урын юк теге, ните таба алмыйча. И кунырга урын постоянно теге аккаунтка язалар. Бу вакытта акча юк. Булай да эжетке алып кына управление калдык инде. Аны сөйли башласаң ансы. Сөйлә безнең вакыт бар. Акча юк теге. Эжетке җыясың да токта сатып аласың, акча бетә, опять не рассчитал или еще что-то, опять эжетке аласың, опять нитесең шулай. И аннарсың аренданың бәясе шуны теге от башка хатлык арендага сдавать итәсең дә теге торговый урыннарны. Әле беренче елны эшләгәндә вообще үзебез эшлибез дидек. Без бит геройлар 3,5 кешебез основной. Вот. Минем, беләсезме, минем өйдә менә йорттагы ремонтны хәтерләтә миңа. Мин тоже ремонт бәясен сметасын миңа бирделәр дә. Әйтәм, в принципе, монда бит инде нәрсә мин әйтәм. Үзем ясыйм дип башлаган идем, һаман ясыйм. Вот шулай. И беренче елны үзебез эшләдек. Бик каты эшләдек инде без. Акчасын гына күрмәдек. Әҗәтләр калды. Яртысы почти. Нигә алай булып чыкты? Потому что бүтән әйберне үзебез эшлибез. Теге электричество нормальный түгел, мороженое теге алып килгән мороженыйлар бүтән ларек. Эре бетә. Аннан соң ул мороженыйларны без сатып аладыр 15 сумга сатадыр 200 сумга, например. Ну, маржасы әйбәт булырга тиеш бит. Эрегән мороженое особо кеше алмый, уже 20 сумга сатасың, 50 сумга сатасың теге. Исерек кешегә любой бер ярый инде. Квас әшиде бер елны. Шул елны. Квас әшиде. Теге кызу, эссе тентлар юк, уже акча юк тентлар аларга, теге копларга, нәрсә зонтиклар. Квас свежий, лаешныкы. Урамның икенче башыннан гына китереп бирәләр. Прям реально свежий квас. Ул килеп җитә, кичкә уже әши бетә, уже теге нәрсә
уже мужиклар келер, давай алабыз. Иртелен балалар да шыда. Анда экеме тиинде ол кишилер белән. Ойландык. Вот, шундан соң берничә ел үткәчтән соң әзрәк теге пляж белән генә, убыточный белән генә заниматься итмәдек. Төрле икенче шөгыльләр белән шөгыльләндек дигәндәй. И әзрәк акча туплагач, уже решили, вот давай построим. Без беләбез кешенең запросын, нинди бәягә алар готовы. Бу теге урман кемплар кебек Хозаннан 60 километр китеп, 20 меңгә кунарга, ну, уят. Мин өйгә кайтып кунам. И ясадык глэмпинг үзебезнең 12 соты җирдә, 15 үй безнең 12 соты җирдә. 15 үй. Андый глэмпинг бер кая да юк ул. Безне бөтенесе дә яратып бетермәделәр аның өчен. Потому что без еще грант алдык. Бездән башка бүтән кешеләр дә грант алганнар инде. Но икенче, то есть безнең результат самый лучший, один из самых лучших результатов. Потому что кеше килә, безнең бюджетный, шул 15 домик постоянно җәй буе вообще свободный көннәр практически юк. Бәясе теге бюджет кешесенә туры килә. Мин үзебезнең глэмпингны, үзебезнең тема 5-тән 10-га хәтлек. То есть анда выходнойлар, не выходнойлар. Әгәр дә, например, берничә свободный көн бар икән, допустим, атна буена четверг свободный калган, например. Ни туда, ни сюда бит. Да биштан ул вообще нормально. 5 меңгә не сдаем, вообще 2 меңгә төшерәбез шул көнне. Все нормально. То есть счастливые часы дип әйтим мин инде шуның күк. Шахматка бар. Ну, броньнарны күрсәтә торган инде. И анда карыйбыз теге 1-2 көн монда теге проплешины кебек калган. Тутырга кирәк бит инде бар. 2 мең булса да уже как бы акча. И бер дә булмаса үзебез хатын белән барып кунабыз. Особо йөргән юк. Юк, син бит әле стратегия, ни белән дә шөгыльләнәсең, Вот, стратегическое развитие. Менә минем задача, мин бөтен җирдә партнерлар белән эшлим. Минем задача родить идею. Ну, как родить? Үзе килә инде ул. Построить дом. Родить Родить идею, построить глэмпинг. Спроектировать И посадить деревья. спроектировать эту идею, а нары уже Посадить опять- коррупционеров. Надо- Вырастить. вырастить коррупционера. Что там это? И икенче партнер уже, управляющий партнер, он уже операционкой занимается. То есть полностью шунда торып, нетеп. Но миңа, опять же, повезло. Лоишта глэмпинг сагында мен шул управляющий партнерның җирен үземә сатып алдым да. Йортсын. Йортсанарда калды җирнең. И төздек, ясадык, ул үзе шунда Лоишта яши. Аның хатын укыттык СММщицага, потому что СММщицалар белән вообще проблема. Бүтән җирдә дә алар әзрәк кешеләр дә 20-30 меңгә, аннан соң күбрәк сорый башлыйлар, потому что iPhone авыррак. Яңарак iPhone чыга да, ул авыррак, күтәрергә авыррак. Уже качество Да, яктырак. Былай бу стратегический ход, Никита бар, урыс аңламый ул. Стратегический ход, хатын бер кайда китмәй бит. Ну, вероятность әзер инде. Әле тем более, Бүтән команда менә монда белән. әле тем более бер ел гына өйләнешкәннәрне. Теге 1-7 елдан соң уйланырга була. Заинтересованы для того, что аның хатыны заинтересован, чтобы аның ире күбрәк заработал, а мин заинтересован, чтобы мин күбрәк заработал. Зарплатасын күтәрмәде. И, соответственно, команда сформировалась. Без уже уже устойчивая команда белән именно туризм буенча, глэмпинглар буенча уже 2 ел эшлибез. Вот уже устойчиво. Аңа хәтлек нәрсә генә булмады инде. Плюс кыш көнне инде глэмпинглар особо китермәй акча, шуңа Акыш көн йөрмиләр да. Ну, аның хәтлек түгел җәй көнне теге. Теге ул бит вроде карыйсың, үзенең романтика бар шикелле, теге кыш көнендә кайнар кофе, кар ява. Безнең андый глэмпинг түгел шул, кайнар кофе белән кар явган караган. Суның җырын җырлап торган теге. Безнең белән Наступила зима. Никогда. Камиш, я фотографиясын күрсәтәм. Син глэмпинг дигәндә һәрвакыт шулай күз алдына килә инде. Бул теге шундый вязаный свитердан, шундый теге на голое тело. А аның эчендә димәк нәрсәләр бар? Кровать, кухня,
мына ушу үстөл хат дегенде где-то плитасы белән теге раковина, СВЧ печь, холодильник, шкафчик, туалет, душ. Самый минимум. Безнең Алар бөтенесе дә бер теге, ну типа 2 кешелекме? Или анда ничә кеше яши ала? 9 и 4 кешелек. 4 и 9 кешелек. 2 кешелек. 4 и безнең иң беренче төзгән. Башта 4 и генә төзеп куйдык. Окшай, нәрсәгә җитә. Аннарсын хоп, и грант. Әле җары. Безнең вообще проект буенча 8 и булырга тиеш. Но когда грант объявили, как бы впихнуть невпихуемое, это безнең идея инде. Прикольно. Демәк, безнең менә хәзер 2018 елдан бирле бүгенге көнгә кадәр безнең внутренний туризмда бит инде арта, шулай бит. Һәм глэмпингта гомумән актуальлек ала дип әйтергә кирәк. Менә мисал өчен син дә бит бер төрле Ул актуализация 20-21 еллардан пандемиядан соң башланды. Пандемия турыдан-туры тәэсир итте бит инде аңа. Һәм менә син дә бит хәзер күз алыйсың, ягъни бер төрле рәвеш китерәсең, теге глэмпинг, ул шулай теге җырлар белән, шундый плед белән дип әйтә. Аның да бит үз роле бар дип әйтергә кирәк. Шушы социаль челтәрләрнең шушы күрсәтәләр бит инде. Кызлар да берсен-берсе карыйлар, аннары теге мотор рилслар ниләр. Мин дә барасы килә, мин дә күрәсе килә. Мисал өчен күпчелек иратка бит инде. Менә чист иратка гына әйтеп карайды, глэмпингка барабыз егетләр. Егетләр белән җыелышып, теге аларга бит как раз теге егетләргә кирәк теге. Да, нет. Кармакларыгызны үзегез белән алыгыз, давай. Шундый булды. Вообще, bütün менә бу туризм, глэмпинг темасы держится на женщинах, дип әйтим инде, психология женщины. Хатын кызның постоянно бит инде кычтып тора теге. Ял итәргә барып кайтырга тегесенә монсына иратка нәрсә инде аңа иратка. Ял итү өенә кайткач, эштән соң өенә кайтып өйдә утырасың икән, сине борчымыйлар икән берәр сәгать, вот релакс. Ял. Или дуслар белән теге берәр кая барып утырып, даже Демократ таза утыра. Борчылар гел. Глэмпинг шундый. Ул тоже анда бар, туалет, ванна. раковинасы да бар. Теге карыйсың, файл ваннага мендәрләр куйган, мендәрләр. Ишекне панорамный стекло белән. Панорамный әле. Кофе белән. Ник мои просто наступила зима. Өстенә плед киеп. Причем хатыны киткәч, әйме шундый отдых. Ой, ну прикольно, слушай. Глэмпинг инде ул каяндыр Западтан килгән әйбердер дип уйлыйм. Англия. Англиядан. Англиядан. Бездә бит инде, юк, бездә дөресен әйткәндә бит шундый табигать матур. Бездә ул глэмпинг булсымы, ни булсымы, аны вообще бөтен әйберне реализовать итәргә була. Бездә җикерне Энтузиастлар, яшьләргә теләүчеләр кирәк. Мин берәрсе нәрсә турында әйтмәкче идем. Мин Камское морьда булдым бит. Бер елны булдым. И ул как раз, наверное, ул башланып килгән генә вакыт менә ул теге сез, видимо, ремонтларны башлаган вакыт. Мин анда шок каткан идем. Прикольно, шундый. Ничек дип әйтим? Без бит инде күнеккән. Горизонт теге судан су горизонты ул обычно диңгездә генә. Елга булса бит инде син агачлар ни күрәсең. Син күрдеңме? Мен карап куйдым. Әйе, типа. Син күргән мин юктыр. Әйе, типа. Әйе, сөйләгә гүзәл ничек була дип. Тузлы була ул. Әйе дип. Мен тузлыны белмим, потому что мен пистоли доедаю. Олай карама әле миңа. Олай карама, реально как будто теге беләге эне кашыңа сөйлисең теге. Не? Илкамское морьга килгәч, минем немного теге нестыковка. Мин бит елгада, а анда горизонт шундый, короче. И пляжга калганда мин шул хисләремне аңлатмакчы. Прикольно то, что син ятасың пляжда, име? И ощущение, анда әле шундый как раз шундый период теге эссе, и теге хатан гына ниләр йөри парочкалар теге, как будто син реально коядыр прям вот нидә. Син лайфта түгел, ә син как будто чит-илдә анда ни. Просто единственное нәрсә мине напрягает кәни ул вакытта, ул машкара. Чит-илдә машкара юк, әйме. А монда теге вроде все подходит. Бөтен әйбәт. Чтоб не забывал где ты. Татарча сүгенә торган апалар да бар чит илдә кебек. Лайшта урыслар куганда, шуңа. Татарча сүгенә. Вот,
Получается, Ошо күнү иштирге була. получается, сіз жасағансыз екен Камское Yok. морені. Камское морени біз жасамадық. Хөкүмәт жасады. Хөкүмәт жасаған екен аны, значит. Табигат Ага. неткән. Рейсибизге рахмат. Вообще Камское море, ул пляжлар турында тоже теге урыны болса, әйбәт, менә бу Кама белән Волганың кушылган урыны булганга 42 километр икенче ягына хәтлек. Шуңа горизонт күренмәй анда. Вот. И теге шундый уникальный урыннар күреп алып, именно шунда точечно менә шундый әйберләр ясау, ул менә безнең республиканың командасы. А син глэмпингтан тыш тагын нәрсәләр белән шөгыльләнгәнең булды? Шөгыльләнгән булдымы или хәзер шөгыльләнә? Вообще шөгыльләнгән булды. Вообще, бәләкәй До чакта этого. мин бит тоже шалдым, беләсең бит. Иә. Вот. Бәләкәй чакта өйгә керсәң, теге урамга чыгып китәсең дә, өйгә керсәң, аннан соң чыгармыйлар обычно. Да. Дәрес исе бар, Да. тегесе, монысы. Шуңа күрә Мин урамда яшәдем. Прикинь, мин өйгә кайтып. ошысы килә, нишләргә? Мин 62-нче комплекста үстем. 32-нче комплекс бар бит инде. Изрәк искерәк. Не, шунда ниләр, никашлар белән инде уйнап йөрибез дип әйтим. Воздух пенали ходили, короче, вот. Не воздух. Я аңладым. Вот. Мин точно шалладым. Сез белә ала алай. И әйтәм, ошыс килә. Универсамга кирдек тә анда, универсам бар, яли ул вакытта теге сөтнең менә бу кызыксы фольга белән ябылган. Да. Син күргәнме? Син алмаган. Ну, диңгездә барам. Минем бездә сөтнең капкачы сыер белән капланган. Без менә алай гына чәйк. Әйтәм, универсамга кирдек тә солок та инде, әйтәм, бер бутылка сөт и ярты буханка ипигә күпме бутылка сдавать итәргә кирәк дип. Менә шуның хәтлек, условно там 20 бутылка җыярга кирәк. Киттек урам буйлап, анда элек бит мусорны раздельниз бар юк я. Анда бүтән җиргә бәрәләр мусорны. Теге бутылкаларны, пияла бутылкалар җыябыз да пакет белән, китереп бирәбез дә, ашарбыз, алабыз да, ашыйбыз да, дальше уйныйбыз. Вот шул теге эшмәкәрлек дигән әйберне инде теге шуннан китеп барган әйбер. Аннары бер вакытны металл сдавать иткән инде. Любой кеше сдавать иткән булган. Әлбәттә. 1 тоннадан артык җыйдым да мин. Ай, нормаль. Бер тоннадан? Минем просто минем вообще бер кайчан Бер тонна күләмендә ул 1 тонна әллә ни күп. Әйе, күп шөгыль бер газель инде. Потом тагын нәрсә белән шөгыльләнгән мин. Балалар киеме саттык бит әле без. Ну-ка. Иншалла. Базардамы? Мәскәүдә элек Черкизовский рынок бар иде. Шунда барып, бер үзбәкләрдән берничә баул кием алдык. Дус малай машинасын сатты. Аңа рәхмәт. Мин әтинең бер иске иже бар иде. Кызыл төстә теге Mercedes кебек. Только иш. Карбюратор та йөри торган ул. Шул иш белән таратып йөрдек аннарсын. Мәскәүгә киттек поезд белән. Анысы тоже бер не инде. Поезд белән киттек тә без теге самолетка барган кебек. Заранее барга кирәк бит инде. Поездга да. Без ровно вакытында килдек, менә шулай карап калдык поездың киткән. Утыра алмадыңызмы ни? Юк, утырмадылар. Сатып алдык билет самолетка, беренче мәртәбә самолетта шунда ачтык. Аннарсын аэропорттан ничек барып җитәргә икән белмәк, анда таксистларга түләдек инде күпме. Шул базарга килеп җиттек. Базардан заказали, мин двоюродный энекәш Мәскәүдә укыйдыр, әйтәм, җибәрсең иртәгә, всё, проследи, үзебез кайтып киттек. Көтеп утырабыз товар, бизнесменнар. Ценниклар ясадык инде мотор итеп, бер әтинең помещениесендә магазин ясадык, центральный урам төбә мәчете кырый бар. Урында бит самый трафиковый. Анда вообще кеше юк. Шунда магазин. Самое главное, бик мотор урам әйме? Аны теге тарихи Хәзер урам кеше диде. кулланда, хәзер анда набережный ясадылар. Ну, нишәп торганда вот ул вот бушанда, юганда кеше иде. Вот, ну, Иншалла. В целом шалда кеше особо юк иде. Хәзер вообще күп. Юк, бу вакытта сен ничә яшисең? Чөнки мин синең сөйләвеңне теге ана бит кирә алмыйм, ничәнче елга син теге. Бутылка сдавать иткәндә, вообще металл сдавать иткәндә, металл сдавать иткәндә 14 яшь Иш автомобиле бар. 14 яшь, әйе. Әйе. Уже автомобиль булгач, значит, права бар 18, 19 яшь. Иш автомобилен ниткәндә. Әйе, 18 тирәсе. Ну, аңа хәтта тагын берничә әйбер бар иде. Просто мин теге искә төшкәнчә Әйе. белмим инде. Нәрсәләр? Самый кызыкларын.
Ушулай кийим сатып бердик, ну как сатып бердик энди? Гараж 500 деген базар бар бит. Ушунда барабыз да метем биздин кийимдер бар. Тиги ползунки бар, тиги примерно ушулай багажник толы кийим, короче. Пинеткалар Жок эле нелер пальто. Пальто бар. Үстүнө мынтип кожаный пальто менен барсетка. Ушул гараж 500ка берип, кишилерге предлагать этебиз, номерлорун алган болалар инде тигиси мынсы 1-2 киши тиги пробага алалар, нетелер. В итоге 1-2 ай ичинде битти бул. Сатылмадык, кетмеди. Нарсың бир нече жыл туугандарга тиги бүлекке таратып бердик биз, бөлүштүк да. Вот. Тагын нерсе. Андай стартап менде да бар. Менин шкафта Кетплейсқа деп алган айберлер ятат. Калган Аман ята, ана алар келе алардын балаларына берем шунда. Алар да аптырлар, нишлеп бу бойда бир оюнчуклар сатмас. Келген соң бир оюнчукны берет. Міне, көсе бар. Андан соң үйдө болой. Айлабыйдан күсүлөр деп. Андан соң строительный окугачтан соң, ошолда строительный окуган эми. Вот. Строительный окуганда терезе нетип жүрдүк инде, куюп тиги ошондой. Терезе вот Атып түгел, биздин идея бар эди, тиги пластиковый терезе бит инде кыйммат. Аны тиги дилер деген тиги не деген сөздөр жок, дистрибьютор деген, тем более биз манкама. Жолуда дилдер деген сөз булгандыр, но битен. Жок, мында дистрибьютор не тиги биз манкамалайларга ким берсин дистрибьюторсу тиги бирсине 18 жаш толгон, экинчисине эле 16-17 жаш. Тиги экөө жүрүбүз инде атасынын машинасы менен ушул Динар исимдүү Усман менен. Мындай нишибиз метемейде иде принтер бар, Аллага шүкүр. Эти постоянно ушундай тиги 3 в одном, компьютер бар, Word ташлай билебиз, объявление пишет дебиз, эти пачка не алып кайта, кагаз. Мен, бля, давай киттик, короче. Йоркшир пачка тиги распечатываем, потом 32-нчи комплекске Динарга барам да, кич менен тиги урамга чыгып ойноп жүрмөйбүз, мына именно ушуну бизнес иштейбиз. Объявление кисебиз, тиги фош билен бүтүн эйбирни тиги номерлар нете турган эйбир. И киттик ГЭС районуна, Сидоровка районуна, тиги ички райондорго. Зачем вы переплачиваете за пластиковые окна, пластиктан тиги ношар химикатлар келен ите, лучше мы вам отремонтируем агачнилеригизин деп. И китти звонок мындай эбилерден. Биз барабыз, билмейбиз нерсе. А что делать? Не тиги штапиклар бар бит, шуларны салдырып аккуратта гана, анда пыялалар батылды инде көп кишинин кайбирлерин тиги көрмөгөндөгүнө өтүрүп жабыштырып гана коёду элек клей билен. Терезелердин рамаларын буяп, нетип, ушулай скотчларын да колдуруп шунда ок тиги биз кеткенден соң бир нече сааттан соң скотчларын солдурабыз деп айтабыз да инде. Бирсинен 2000, бирсинен 4000, 3000 тиги кимгедир пластиковый терезени регулировать керек. Мунун катлык мужиклар басып турат тиги үйлөрүндө. Регулировать та билбейм, биздин тиги шестигранник бар бит, тетиден алган. Шунун менен тик ясыйбыз да кетебиз инде. Шулай иштеп бердик инде акча. Yok, баары бир жок, прикольно. Yok, бул мага калса, мына ошондой ойлоо фикирлөө азыркы жаштарда жетмейдир деп ойлойм. Тиги, Ну, братан, яшьләр, хәзерге яшьләр һәм ул вакыт яшьләре хәтта безгә дә жетмейди, ул миңа да жетмейди. Бәйле түгел. Менә мин шуны әйтмәкче идем. Менә ул без аның белән бер елга бит инде, әйме. Ул менә шулай тәрзәләр куеп биргән. Ә мин дип урамда йөри идем. Ну, то есть, ну вот айырма, понимаешь? Кемнеңдер менә шундый кызыксынулар булган. Я больше скажу. Мен бит училищеда укыган кеше едим. 9 классы битиргечтен соң Миңа вообще 56 яшь. 9 классы битиргечтен соң директор этиге айтты да инде, все, биз муну алмыйбыз. Вообще ни в какую. Бизге не подходит. Керекми. Нишлерге. Сүйлөшө алалар инде ул вакытта. Тем более тиги, но этинин принципи, ну, раз сам косячишь, сам и разбирайся, типа. Жейге чыктык. Уйла кая барасың? Уйлап отурасың инде кая 9 экинчи мектепке көчөсү келмей, бир мектепте мен татар гимназиясында окуган бала бит. Экинчи гимназияда. Анда менин көп кишилердин сыры окуп чыгаралар. Окуй билбеген. Сентябрь башындараак, август азагында сентябрга каттык тиги вакыт калгачтан киттик. Плотник боласың деп. Училищега. Бизни бит мектепте ишиңдедир инде
нашар оқыған кішкене сразу айтады спецшколаға барасың или неге училищеға барасың қорқыталар бұл теге қазір осознанный возрастта аңлайсың теге қорқытқанны теге түсінбейді уже нендер представление емейді деп барасың анда еще шағалар теге соғышып басып тұралар тегісі мысы темекі тарталар шунда училище қырайында пиво ішелер Бұлар беспризорниктер инде. Әйе, шул. И сен әтең белән барасың теге. Тегендә уже басып торалар, инде гопниклар. Неде? Беләсеңме кая? Челнигорстрой. Самый теге районнары бит инде. Анда жилой домнар да юк бит инде. Не, это будет китә торалар. Анда остановкада даже теге автобуста туктамый. И кая кирдем училищега плотник булып укырга, всё, ну, кайда китмисең инде, әти әйткән, всё, нишисең. Мен отырамын, блин, мен там қоя лектім, мен... Неужели я заслужил такую жизнь? Для меня анда все отбросы были, короче, общества. Но нет, анда... Бары нормальный кішілер. Бір ел оқыдым, екінші елні жіберділер. Мында конкурсқа Қазанға. Кім бара деділер де, мен барам дедім енді. Нәрсеге айтқанмын? Чтоб на учебу не ходить, короче. Конкурс по бальным танцам. Кем барам? Мен барам. Конкурс по сборке табуреток. Теге обычный табуретка инде теге үсте квадратный, дүрт аяқ, и мында еще теге дүрт аяқны тұта тұрған плашкалар инде. Келдім, екінші орын алдым. Вақытқа жиырға керек ешін. Вақытқа жиырға керек. Вақытқа, качествоға, неге, мен білмеймін кім мен екінші орын бергендір инде. Ну, бейге болар ата сейірген көріп бітеріні по сборке табуреток. Как будто ОПЖшник білен трудовик икс бірі мутили теге. По сборке автоматы тұтып. По сборке табуреток сделаем. Директорның Волгасы бар, шыл Волга білен барған егенде. Водитель білен, не білен. Мастер. Серьезно, шунды уважаемый не идешь. Бүтін Татарстан еще анда бит Артқа сиденьеға кіріп отырсын. анда плотникларда, нелерде, малярлар, штукатурлар, училищеде кім оқи шуларның конкурстары инде, специалисттары бойынша. И қазір екінші орын алдым. Меңа конвертта 600 сум берділер. 600 сум? Ол уақытта. Мен стипендий көбірек янда, училищеда стипендийді вообще. Просто мен яшіңді аңына бітірмейм шуан кратық. Ол вақытта көбі ем ол. Ну, училище екінші курс, 10 класс бұлай енді. Волга шәп машина еді бұл. 10 класс бұлай енді. Сенерсе, Советлар Союзы көз алдына кетіріп отырасың, что ли? Әйгені Волга дегешмейді. Бұл Волга сука КПСС түген. Андай Волга түгенде тегіз. Элек ауылларда... Секретар келіп алды. Ауыллардағы председательдердің Волгасы көбек. Мен комсомолда айдым. Бірінші орын алдым конкурста. Вот, шунан қайтырға шықтық та енді. Директор уже машинаға барып жеткенше уже бір бутылканы берген енді шотлығынан. Ней. Мен атағын 1000 сом бере бұл. Все, сенің қай училищеда проблема болмайды. Бұл истірік бет енді. Мен ашыл жетем, проблема жоқ менің. Бүтін белгілеріңде нормально болашақ. Училищеда оқып та үштілер бар еменім. Анарсың ғұмырда болмаған геометриядан дүртлі шықты. Бүтәннелерден тоже дүртлілер, бештілер. И біздің мастерской бар, отнасына 2 күн мастерскойда ішлейдір егенде. Анда Васильевич бар. Отна сайын Временно мастерской персонажы Васильевич. Сергей Васильевич. Ел бойы отна сайын шул 2 күнде плотниклар умарта ұясы кедірек. Білем, айтам, бұл что-то подозрительно. Айтам, Васильевич, біз метем отна бойы әлі план қоядыр я. Бір күн башына сұрау келмей, аналықтана сұрау келмей. Айтам, что-то не то. Шықтым, қайтып кеттік. Выходной күніне ертең тұрып, шунда кеттім училищеға, воскресенье күніне. Проследить, прошпионить. Келдім, қарап тұрам, пішмақтан ғана келіп жетті бір газель, тұтырдылар бұлар, бұл ұяларыны. Шук-шук-шук, расчет тегісі мансы, кіріп кетті бұл довольный. Понедельник келінде, Метен Васильевич, все, оказывается, біздің шлетіп бизнес шлейсен екен. Оғашны бет хакумет бере бет енді тігі бізге. Вообще охрененный бизнес. И что ты хочешь, ты Метен? Давай я Метен, тоже буду делать Метен, еще больше. Дәрістен қалып. Көп мы төлейсің Метен? 1000 сом төлейм бір неге дей, бір улиеға дей. Метен ярар, все.
Сөйлештік. Мен сен ашқыш дей. Мен айтамын, или мен директорға барамын деп айттым енді, анысы да бар. Шуңа сөйлештік. Что-то тизер салышкан болды. И, короче, Вообще киноларда қасам көз алдына келтіремін, как будто фотоаппарат Жоқ, енді, қоя фотоаппарат. Үстеліне конвертарға так, короче, барысында білем. С тебя $500 төлеп. И қазір екі одногруппник бар, нормальный, теге гопник түгіл. Шалдағы үшін теге, не енді ол? Сайырхан. Сайырхан. Мен айтамын, ақшасы дейсің, мен айтамын, міне улизияға керек, мен айтамын, 100 сом төлеймін сізге. Вы настоящий бизнесмен. Бұларға 100 сом, ты чё? Жидым бригада, 4-5 кіші. И ел ұзағына хаттық, короче, рәқ хаттандырып ақшашлады деген біз анда. Анда оғаш етмейді, оғашыны өз ақшасынан сатып ала башлады. Қоя кеткендір, ол бүтін қойларға торатқандыр, ол шоң хаттық, ол бітінде бізгіне ясамайбыз, производствода кімді. Марталарын ойран заселялидер. Әлі ансы бір қал, әлі параллельно умудрился біз 3 бөлмелі квартирада яшедік. Har bir eshikka 5 eshik bo'laydi 3 bölmeli tualet vanna filonchit eshiklar yasattirib oylardan olib qaytdim. Atigamatni bilan men yasadim. Oy, молодец oğlum. Мен білесің бір ой бір şey. Сен айттың конкурста 600 сом бөлекке берділер дейдің айма? Ondan соң директор шығып тағын 1000 сом берді дейдің айма? Может конвертта башта 600 сом болмағандыр? 1600 болған. Может анда 6000 болғандыр. Yok конвертна deyden beri direktör aşağı bir yok. На, молодец. Стипендия. Ve училищеде нәрсесі әйбәт ие. Ошау бесплатно. И стипендия әйбәт ие. 2-3 мың стипендия. А практикаға кетсең анда вообще мажор. Анда бүтін шалда клубларда теге не. Ол практикадан қойдық. Практикадан қойдық. Вот, андан соң Қазанға көшіп кетсең енді реклама белән шөгыльләнеп алдым. Сөйлеймін мен сында. Әлбәттә реклама. Реклама белән шөгыльләнгәндә теге намаз вакытлары бар бит инде. Ая. Мен теге балачактан бирле исламда. Ну как? Туда-сюда кергәләп йөрим. Намаз вакытларының календаре бар ие. Бездә исемен оныттым инде ул фирманың. Казанда тораталар ие определенный бір фирманың ғана ие. Ул хаҗ белән дә заниматься итәдер инде. Короче, реклама белән шөгыль шалтыраттым да инде. Студент чак, теге студентский весналар ниләр битте, акча кирәк. Аена 15 мең генә бирәләр миңа акчаны. То есть кемгәдер генәдер дә инде, кемгәдер может күптәдер инде ул 15 мең обычно братага да җитмәде. Беренче икенче көнне бетә ул. Ондан соң шул 1000 сумы кала да, шул 1000 сумга йөрәсең. Әле бит әле укырга йөрергә кирәк, интергә кирәк, ашарга кирәк. Ладно, теге студентлар авылдан кайталар иде. Алар белән ничектер дус буласың, дус буладыр. Менә бер әйбер нәрсә килеп, мен бер одногруппник бар, Ренат Сәләм, Зарипов, фамилиясе. Сутташли. Короче, Сезгә бушка. гел шаккатадыр инде мин арадан. Алып киләдер үзе белән ризык, әйме. Менә һәр атна пятница кайтып китәдер. Воскресенье кич белән килә. Менә күпме понедельник, вторник, среда, четверг, пятница 5 көн, әйме. Менә 5 көнгә 5 3 пишмак алып киләдер. Шутлап бөтен әйберне теге граммына хатлык. Гадел кеше булган, шуңа күрә соттау. Жмоту. Без теге бөтен әйбер алып киләбез, өстәлгә бәрәбез. Бер көндә ашап бетерәбез, икән ашап бетерәбез. Юк, бу үзенең холодильнигыннан теге 3 пишмагын алды. Тизне кимерә тая. Шундый җегет бар ие. Без аңа алып келәбез инде. Вот. Реклама белән шөгыльләнгәндә. Хәя шалтыратында бу рекламный компанияга күпме тора? Условно инде хәя бәяләре истә түгел. Например, размещение там намаз вакытларын календарен күргән бар бит инде. Ая. Мен шунда бер ике генә реклама, 20 мең, например, инде. Мин әйтәм, уйлап тордым да күпме акча? 6 штука реклама, бу яктан алгы ягында там 30 меңгә, например, лицевая сторона бит инде. Ха, Вәлиулла хәзрәткә шалтыратында думыртадан расписание намазов кирәк иде. Садака белән. Алар бит инде 1 ел алдан ясап куялар. Нигә дим, әйтәм, реклама булып печат. Ярар, мә, давай. Бирде бу миңа электронка җибәрде. Расписание намазы бар. Печаттырга кирәк бит. Печаттырга дус малай бар и тоже Мәскәүдә риэлтор булып эшләдер ул. Үз вакытында шустрый малай инде. Мәйтәм типографика. Минем монда бер дус малай бар ди. Бер мужик инде ул Серовда типографиясе бар. Оптовая полиграфическая группа. Во, тагын реклама.
Хотя алар жоқ енді ха. Визитка 35 тиын ие ол вақытта. Бір визитка, мына бар ма визиткаң? Жоқ. Мен размером 3 визиток 35 тиынға нетедірем, печаттерге сөйлештік. То есть 3 визитканы бір бәйге енді. Маңа объем керек. Ойына 10.000 экземпляр шундайны шығарға керек енді, минимум. Бұл менің көп ма? 3.500-ға шығадыр енді. Вот математика. Дизайн Corel'да пиратский версияны скачал да енді, обый білән екеу туда-сюда, обый медреседе эшлейдер, как раз ол вакытта акча юк медреседе эшләгән кешеләрнең теге зарплаталарын задерживали. Обыйга 500 сум түлейдер инде шул нәрсә өчен. Бер макет өчен. Дальше клиент табарга керек бит инде. Киттем муравейникка, жин узбек, таджик битен шуларга. Бер рат мәйтәм шулай. Обычный бумагада распечатал да инде, мен шундай рекламный, күпме мәйтәм. 5000. 5000-тан башлаган идем. 3-4 көн ичинде жыйып бетерәм клиентларны, все, макетларын ясыйбыз, тегеләргә җибәрәм, нормально. Ну анда теге хәзерге макетлар түгел. Ая. Обычный макетлар. Все, печатька җибәрәбез, абыйның машинасы бар, алып китәм дә 20-30 мәчеткә таратып чыгам да, ой башланыр алдыннан бизнес китте, акча бар. 2 торыда гына ашыйдырым мен теге пет. Дедем, гел рәхәтләнеп яшәдем ул yerda. Берничә ел рәхәтләнеп яшәдем дә, аннан соң диплом язасы булды. Абыйга калдырдым бу бизнесны. Ачтым әле мен. Кайберәүләр по бизнес җибәрәләр, теге чековый книжка белән банкка барып үземнең 6000-ны чыгарадыр. Комиссиялар түләп. И аннан соң абый, короче, забил на это на все. Бизнес провалился. Уку битте, хостел ачтым. Пушкинда. Хостел ачтым да. Без тиздән Кремльгә барып җитәбез түгел. Госсовет каршында как раз. Ол вакытта хостел теге нигне, как сказать, на хайпе был, короче. Теге бар кемел уха утра, Аяш Будинов. ВКонтакте да язды. Теге утыручыларны в основном мен беләм теге. Кемел утыручы теге. Well, теге сиңдис теге. Бергә клубка йөргән. Аяш Будинов язды, мәйтәм. Башта кофе ашас килгән, кофе лайк бар бит. Бирмәде казанны. Мәйтәм, вот чёрт, мәйтәм, бирми казанны. Аннан соң хостел аша башлады бу. Мен изучать та башладым да, беренче хостелга барып кайттым. Управляющийлар белән әйтәм, ничек вообще бизнес? Нормально. Все, давай, безнең помещение бар, и пустой торады. Теге завесу раскрою. Чисто фартануло, что помещение было инде. Пустой торады. Шуны алдында инде 1 ел аренда түләмим, аннан соң түли башлыйбыз дип сөйләшкән инде. И ачып җибәрдек хостел. Элек медреседе укыган идем мин. Медреселәрдә теге яңа стандартлар кертә башладылар. Тимер кровать, нидер шундай әйберләр булырга тиеш түгел. Медресәгә бардым, әйтәм, кая кроватьлар чыгатта. Алыйм әле, ал. 1000 сумнан кроватларын сатып алдым. Бөтен әйберне шулай тегеннән моннан бу әйберләр җыеп, короче, менә мондый ковер бар иш алда иде, әти биреп җибәрде. Шул бит инде. Безнең агый. Ха, хостелны ачып җибәрдек. 4 бүлмә, берничә кровать, анда ничә урын инде, дисә түгел. И оста кальянный бар и хостелның. Ночной клуб инде. Ничек дип аталасы, Хони Китс, что-то мед белән нәрсә дип аталады инде Пушкинда. Шуннан бер үзбәк малай кальянщик управляющий инде. Миңа гырт кунарга кирәк монда. И постоянно безгә керә башлады. Каралды, мин монда яшим әле. Өйгә кайтып җириш килми, квартираны сдавать иттем да мен ди. Үзем монда яшим ди. Ты оскалама төшәргә бит инде бер этаж. Төньяк ничә сәгать 5ләрдә иртә белән керә дә инде, сәгать 10га хәтлек йоклый да, аннан соң дальше китә. Бу әйтә, каралды, мин сиңа диха үзбәкләрне җыям бин ди. Алар, конечно, әйбәт ие, үзбәкләрне җыю. Җәйбәттә как раз клиентлар юк. Әле ачылыр алыннан. Самый прикол. 400 ничә мең акча вложили инде без анда, 2 дус бергә инде. Шул управляющийлар белән танышкан идем бит инде. Бар, Пермьдән автобус килә, 42 кеше ди. Минем кровать та юк, бер дә юк. Хостелда, даже душевой юк. Ул теге офисный помещение, менә мондагы туалет күк, 2 туалет бар, раковина белән туалет. Әйтегез, сосып ичәгән килсеннәр. 42 кеше бар ди. Куярга урын юк ди. Әйдә сиңа кертик әле ди, әйтәм, ну соң минем әйтәм, кровать та юк, бер дә юк, күпмәдән. Күпмәдән генә диләр алар миңа. Әйтәм, белмим, күпмәдән, минем кровать та юк бит, идәнгә яткырас. Сейчас давай решим. У нас аларның как раз 3нче этажы төзелеп кенә киләдер. Анда үзбәкләр яши, таджиклар. Шуларның матрасларын җыйганнар.
Алып келділер газельден өздерінің ақшаларына. Алып мінділер. Матрасларын жейділер. Ол теге өзбектер стройкадағы матрас енді. Мамық матраслар бар бит. Білекеге. Шының үстінде постельный бельелар жейділер. Иденде теге армейстарны яталар. Сабан тойда ауылда. 42 кішіден көп пішерден төлелдер. 5,000 төлелдер әрбір кішіден. 42 кішіден. Мен почти окупил уже өзімнің вложениені, грубо говоря. И шуннан мен хостелны яптым. Ол ақшаға мен золотой яблокаға барып, ақшаны тырайттым. Хостел ашып жібердік, шуннан соң все нормально ішледі. 1 ел ровно, ел ярым, наверное, даже вот так ішлегендер енді. Қыш жетер алдынан, как раз мен шыл өзбек малай, мен кертсең өзбеклер кетірем, студентлар. Бұлар нормально төлейлер, 15,000, 10,000 кімдерінде комнатасына қарап енді. Но 1-2 ай яшилер де, дуслашалар да, теге скидываться етіп, 15,000 лучше квартира сниметтірге өтінен бір бөлмелі, чем хостелда ютиться. И кетіп баралар шылай. И бұл меңа стабильно кетіріп бара башлады. Қышқы каникулар жетті де, студенттар үйлеріне таралдылар да. Өзбеклерін бірleştirіп Өзбеклерді. жүрді. Әйе. Аннары Өзбеклерін зиміне салады бұл. Ищи своего брата. Мы его нашли, он будет үшінші бөлмеде. Әйда, выходи. Аннарсың, нешерге? Олға қайтып кеттім енді. Нешерге? Олға Шерге білмесең, ауылға қайтып кетесің. персоналарын жібердім, мен онда үйленген ем. Теге қатын ауылдан. Олға қайтып кеттік те, ятам ауылда, мен ошол траталар управляющий компаниядан. Жол помещениенің енді. Сіздің анда нормально ма сөзі? Метем, ну нормально еді кеткенде метем. Кіші бар ма сонда? Метем, жоқ. Кіші жоқ, нешерге персонально как-то надо распрощаться или содержать. Қыш, все, жоқ, клиент бір күнде жоқ, реклама особо бармай. Ну, я всегда білмейді деген бұл уақытта рекламаны дегетик. Бұл 14-ші елі, кстати. Теге сен даталардан бар. Универсиада ела. Универсиада 13. Соңынан жоқлап жатарым, шалтыраталар. Біздің бірінші этажда су басқан де. Сізден түгіл мекен де. Мен білмеймін, кіріп қарасы қайрым. Бұлар мініп кеткендер де енді. Кіріп қарайлар. Дегенде мұнда қаттық почти колотық су. Турба шартлаған. Мен ерте білен кеттім Қазанға, кірем. Действительно, да, серфингта катататын ламинатмен шылай. Су кетмеген. Пілішенсін таптық. Суны шығардылар, нүттілер, ламинаттарын бүтінсін шығардылар. Все, метем, я улам. Бұлай болмай. Только объявление кинул. И то біздің общий чат бар етегі WhatsApp-тан идеялі. Бошланағына дырыл чат деген ерілер. Метем, распродаю. Келіп алығыз. Мен бітірей темірден бітінде. Біреуде біз olмаған практически. Сатып алдылар, ансын алып кеттілер. Бүттін ейбірін саттым. Дивандарын, нелерін, все нормально саттым. Еще нормально бейге. Темір біз olмай бітінде. Еще управляющий компания 580 мың берді. Возмещение ущерба. Біз где-то бір 200 мыңға, наверное. Плитке жейдік, ремонтын ясадық. Помещенияларын орнына кетерді, арендаға беріп баштадық. Шының білен бітті менім ол вақытқа пауза ясадым мен предпринимательский деятельностьтен. Жоқ. Шиномонтажға ашып алдым. Слушай, прикинь, меня тыңлап отырасың, и вообще насыщенный тұрмыш. Прям мұны үшлеп қорадым. Да. Прикольно. Вообще, он... Сен ішкі орнашасы келмей, 15 мыңға Міне, келмей. жұмысы бар. 15 мыңға келмей, лучше рискнуть и 50 мың заработать, как говорится. Или в минус 50. Менің тоже шулай. Менің тұрмышымда сен сөйлейсің де, но менің сенің кебек движухалар менің біраз соңырақ башланды. То есть мен, наверное, бір 20 яшьләргә кадәр в основном воздух пинал. Мен сөзді айтмаған ем, бүтін сөз аңламас, шалдығын аңлаян ол сөзі. Деп йөрейм, җилбәзәгрәк, шундый башта Җилбәзәк туры келмеймін да. Күкәй башлыйм. Нормально. Вот. И аннан соң башланды вот. Менә моны эшләп карарга кирәк. Но мин әйтмим, что минем шуның хәтлек теге ниләрем бар теге.
сөйләрлек шуңа историяларым. Ну, минем суши бар ачып караган булды. Без общепит белән мин столкнулся. Мен анда 4 кенә ай эшләдем. 4 ай эшләп алдым да ябылдым. Дөресрәге мине яптылар. Анда Ябып куйдылар. тоже Сизага кашың жабый Аяк башлады. Шамгинов янына. Не. Аннан соң ни куеп карадык. Без куюга кадәр барып җитмәдек инде. VR күзлек әле чыга менә беренче Oculus Rift'ның беренчесе менә теге. Әле ул вакытта ул прикинь менә без сатып алдык анда 60 меңгә шул күзлекне име. Аны киясең. Хәзер понятно, хәзер бит инде ниндидер графикалар 4К вообще не бөтен әйбер. А ул вакытта аны киясең анда шундый изображение, ну что же шундый прикольный теге анда ни шуны аттракцион итеп куймакчы идек. Ул куя алмадык никак, шуны сузылып нитеп. Но менә синең философияны әйтмәкче теге эшкә урнашасы килми. Мин бит инде мин гомер буе бер җирдә дә теге, ну эшләп алдым ярты ел, конечно, официант булып. И аңладым, менә шулай эшләгәндә, ну син ирекле түгел. Син ирекле түгел, һәм синең ничектер теге Син эшмәкәр булганда тоже ирекле түгел. әйе, ну Еще син хуже. хотя бы башта ирекле, то есть теңдә берсе дә Әйе. тормый. Хотя бы синең башыңда Фатима. уй бар. Әйе, хотя бы синең башыңда уй бар, что вот менә телим икән, мин менә иртәгә бармыйм. Ну понятно, син анда барасың. Да. Но синең хотя бы бар выбор. Ә бит син эшләгәндә синең выборың юк. Син телисеңме, теләмисеңме, ну сиңа барырга Иртәнге кирәк. 8-гә булырга кирәк. Әйе. Шуңа күрә мин әйтәм, вот шул фикер, наверное, йөрткәндер. Ну теге менә моны башларга кирәк, моны башларга кирәк, то есть моны эшләргә кирәк, то есть ирекле булу в плане теге. Аннан соң бит инде акчалата да ирекле буласы килә бит инде, финансовый теге. Менә минем Алай яки булса, теорияда ашысы килә. акчалата ирекле булыр өчен, братан, надо этот, братан. Брата. Бүтән кеше булса алай җавап бирмәс. Миңа да сөйләп кына җавап бирә братан. Короче, нәрсә дигән идем мин? Акча ирекле булу өчен, братан. Ирекле булыр өчен, братан, либо гаишник булырга кирәк дип әйтәсе килгән, либо госслужащий булырга кирәк. Сен братым дидең, син миңа менә болай йөрәккә күрсәттең әле. Гаишник. Әйе, Ну- юк, ни. Монда менә мин барыбер тыңлап утырам да берничә Сөйләп яртысына җиттек. Юк, әйе, шушы тарихтан да барыбер үзеңчә бит инде фикерләп инде утырасың һәм үзенең бер кагыйдәсе булырга тиештер дип уйлыйм идем мин, ягъни синең күңелеңдә да булырга тиеш теге шундый предпринимательский азый дип әйтәм, чөнки кемгә Нәселдән дә килә ул. нәселдән дә, әйе, Типа нәселдән просто, дә каяндыр теге син бит аның макетын, примерын барыбер алгансың, күргәнсең диген. Предприниматели. Әйе. Уннан Һәм просто мен тоже митәм, кая дөрес җирдән не свернулсың, инде бу торасың барыбер тыңлап теге. Дәрәр әлдә соң түгелдер инде, бәлки әле дә теге нәрсәдер эшләтеп карарга мөмкиндер дип. Чөнки менә шушы иҗат өлкәсендә булгач, син теге 2 көннең берендә барыбер үзеңә сораулар бирәсең. Так, чувак, син, по-моему, ни тем занимаешься дигән сораулар белән теге еш бирелгәнгә күрә, менә әле дә тыңлап утырам да, бәлки бүтән якка китеп карагадыр, бәлки менә бит син сөйлисең дә шулай җайлы гына тырышып карагансың, эшләп карагансыңдыр дип уйлап утырам инде мин. Шуңа күрә вообще ышанырга кирәк һәм просто тотып эшләп карарга кирәк, получается. Сөйләгәндә генә җайлы. Ну, Менә ул Менә башлаганда анысы хак, ну, менә нәрсә, менә монда килеп подкаст яздырып утыру шулай да, шу теге бер уйлаганда да җайлы гына әйбер, ләкин бит аның артында тоже күп әйбер тора, теге без бит анда үзебезнең энергиябезне барыбер сарыф итәбез. Мин инде фикерем бар, хәзер син әйттең дә, иҗат турында әзрәк сөйли башладың да. Миңа калса, иҗади дөньяда менә иҗади кешеләргә шулай ук ниндидер бизнес подход җитми. Соң шулай. Менә әйтик анда җырчы, мисал өчен, мин менә җырчы буларак. Әгәр дә мин үземә җырчы буларак, үземә как ниндидер бизнес проектка кебек караган булсам, анда ниндидер теге процессларны төзеп, анда менә стратегияны уйлап, менә шушыларны эшләргә кирәк дип, ул уңышка ирешергә, ну, була. Но иҗади кешеләрнең күпчелек вакытта менә ул менә шундый качели кебек әйбер күп. То есть теге менә син дә әйтәсең бит, 2 көннең берендә теге дөрес эшлим микән инде мин, нәрсә эшлим, кая барамсың мин, нәрсәгә эшлимсең инде мин бу әйберне дип. Менә еш була шундый вакытлар.
Менә синең эшмәкәрлек вакытында, менә шул эшләрне башлаганда менә шулай чайкалу булдымы вообще? Типа вот менә хостелны башладым, таки предпринимательмысың мин вообще? Нәрсә эшлим соң мин? Дөрес эшлимме мин? То есть менә бу эшләр сиңа удовольствие ни китердеме? Біріншіден, я занимался только тем, что мне приносило удовольствие, именно азарт. Теге, менә ясап карыйм, бөтен сөй ясый бит инде, менә шиномонтаж. Каян килеп чыккан? Мен беләсеңме кая шиномонтаж? Мавлютовада гаражный кооперативта шиномонтаж ачкан. 160 сумга барып, Чистайдан, 60 меңгә, 160-ты, потом 160-ка саттык без. Бер сезон эшләдек, бер сезон. 60 меңгә барып алып кайттык, оборудование Чистайдан, Авитодан табып инде. Безнең 70 мың акча бар, 60 меңгә менә 63-кә сатадыр, 60-ка уговорили, ниттек, 10 меңгә теге Гараж. грузовик Грузовик. неге доставкага. Ну, 71 булгандыр инде, еще 1 меңгә бензинга үзеңә. Шунда әле мине прав лишили. За обгон. И шиномонтаж менә гаражны 2 меңгә айына снимать дегенде. Ну, думали, о, дешево, надо начать здесь. Опять же, шиномонтажник ул, менә хәзер уже опыт менә бу бөтен сөйләгәннәрнең берсе икесе генә удачно барып чыкты. И то ниндидер окончаниесе начар, потому что либо мин ташладым, забросил, либо теге зазнался, теге акча күп дип. Пора ул булай да дип теге. Аннан соң уже бармый. Вот. Ну, ул этапны ул вакытта үткән өчен, ансы өчен теге спасибо Всевышнему дигәндәй. Потому что хәзерге вакытта уже андый рискларны ясамыйсың, потому что ул глупый рисклар күбесе. И на протяжении вот бер туктаусыз постоянно, грубо говоря, бер үгешеңне эшлисең, и опыт җыясың, где-то кидали, һаман должниклар бар, теге судлар белән, уже икенче суммалар. Менә VR дигәннән искә төште бер малай. Кем ул? Айрат Насибуллин. Бездән күбрәк. Айрат Мунирович. Вайлберис белән Мәскәүдә. Wildberries? Бүгенге көндә суд буенча аның 6 миллионнан артык уже үсте долгы. Анда просто үсеп бара торган долг ясадылар аңа судта. Судта да шулай. На счетчик сарып Тусмагай судта эшли диде бит. Ул наоборот әзәйтер иде. Без Исеңдәме прокуратурадан, прокурорский надзордан сиңа 4лек куйдылар, ә миңа 4лек куйдылар, ә сиңа 5лек куйдылар. Миңа дәсәгә мен әйткән өчен бездә +1 амнистия булырга тиеш. Без бит акчалата алмыйбыз. кешегә тимәй. Нәрсәле ул? Мин беләсеңме нәрсә әйтмәкче? Менә шундый фикер килде хәзер. Менә мин эшмәкәрләр белән сөйләшкәндә менә шундый нәрсә бар. Синдә азарт дидең, азарт, двигатель теге азарт. И миңа берсендә менә шундый фикер әйткән, фикер түгел. Менә сөйләшкәндә бер иптәш малай белән типа вот менә мин аңа үземнең теге эшкә халәтемне сөйлим инде, мен әйтәм, блин, вот җырчылык, белмим, минеке микән, нәрсә эшләргә, яисә теге бизнеска кирәк. И ул просто утыра теге. Анда акча бармы соң вообще? Мен әйтәм, ну минем өчен как будто бы ул беренче урында түгел. В смысле? И ул аңламый. Понимаешь? То есть аның төп сорауы, а күпме син эшлисең? Мен әйтәм, ну ул мөһим әйбер түгел бит минем өчен. Миңа вот, ну, иҗат, күңел халәте, менә теге менә җан тынычлыгы, менә шул мөһим. Ачы. Менә монда ул үзенең предпринимательский ние белән просто ала да теге. Соң син бит менә барасың аны маркетплейста ничек эшләп буламы? Була, мин әйтәм. Менә шу чик-чик-чик алдың эшләдең, всё, синең акча керә. Әйтәм, ну маркетплейс белән мин минем ну максимум 2 елга җитәрмен инде минем теге ресурсым. Ну потом бит минем удовольствие китерми. Это нәрсәгә сиңа удовольствие? Акча китерә удовольствие, типа. И вот. Монда андый категория икәү эшмәкәрләр. Кемдер акча китерә ди. То есть менә миндә бар ниндидер направлениелар, стабильный китереп бара. Китерә ул, но стабильный китереп бара. Теге берничә теге урыслар әйтмешли, яйца в одну корзину. Диверсификация. Да, мотор сүз әйттең.
Коронавирус. Именно диверсифицировать дейсің ғой. Именно тіге разные яқлардан барсың. А менің туризм меңа өзіме ұшыл, потому что ол общение с людьми, ол как-то знакомишься тігілер білен де, бұлар білен де тіге бизнесменлер білен, чиновниклар білен, там, бүтен кіші, бүтен районнар білен, потому что Татарстан ол в любом случае действительно, вот как пример бара, даже Башкирияға шоқыралар, мен кімсің енді, мен пляж Камское море, и все. Шолтыратып, тауып, келгізелі, бізге консультацияға тігісі мұнса деп, тіге барасың. Тіге азарт опять же барасың, үз ақшаңа. Море ашмақшы болайын. Оригинально бит. Бізге Камское моредан яқшырақ жасап болмас мекен? Примерно шылай. Ну, сізде Татарстандан да, конечно, ақша берелерін, терер метеміздің. Сізде шылай барып сұрай аласыз дейінде. Кстати, ол без претензий по Башкирам, но ондай бір бар тігі. Ей, сізде Татарстандан да поддерживать етелер, ол міне, бізде юг ондай. Ол бит білесің мен нешек. Ол не только Башқұртстан, Татарстан, а ол ауылдағы күршілер. Міне, или туғаннар арасында даже бар шундай кішілер. Сіздің байларын шулайынды бұлай. Шундай тетялар, по-любому бар бетінде, қонақта. Сіздің байлар шамалай салатығыз. Кәбірелетті қайттар. Қызылбаларды алдап қойғаннар. Байларына шулайынды ол. Тігі көңілінде бұғы қойды деген. Андық шар туғандар арасында. Ол бүтін кішінің шолай ол, по-моему. Енді, не, адсайында. Тігі бізде менталитет жазылмаған ба соң енді ол, наоборот, бірсі өсіп кетті екен бетінде, жоқ бетінде тігі поддержи, тіге, яқынында бол, рядом бол, бары тіге, сен өзіңе, когда развиваешься, өзіңе ішшілер дегенде, өзің қырыңнан қарайсың бетінде башта. Когда сені тіге, бұқ білән нетіп, бұта бітірелер, ну, сен ол кішіге, конечно, қарамайсың аналарға деп. Может, ол бошлы кішідер де, но... Міне қарайлы, все-таки ішмәкәрлерін сен екі түрге бөліне дейдің, әймен бірсінің оқша, екіншісінің все-таки интерес, ну, тіге... Міне менің, например, оқша бірінші орында түгілей. То есть, ол бірінші орында тіге заработать. Не так, что там в моменте 50 тысяч, 100 тысяч в месяц, а заработать, например, там в этом году там 5 миллионов, например. Или в этом месяце 5 миллионов. Не, шундай крупный. А ол крупный эйбірде сенің рискің да зор. Репутационный, там, финансовый. И ол кредитлар алғандар енді көп болды тіге оқша жетмегенде. Кредитный карта оформлять деп, қотын есіміне де, өзім есіміне де. Шундан наличка снимать деп, 100 мың оформлять десің, 80-ін аласың, 20-сі теге сразу. За то, что снял комиссия алып қалалар теге. И ол рисклар көп менде. Қотын айтады, сен төлей аласың мұсан? Конечно, ты чё? Анарсың не получилось, и утрасың, бля, қоян оларға оқша деп. А міне все-таки қара, все-таки бірінші орында нәрсе тұра. Әгерде вот, например, ну, айтик, барды екі проект, екі проект барды. Бірсі айтиганда, ну, вот нендей цифралар білән шите алабыз біз. Ну, ойына айтик 5 миллион кетері, әйме? Но ол сенің көңіліңе беке аты бітмей. А екінші проект бар, ол ойына 500 гіне мың кетері. Но ол сенің көңіліңе аты. Вот ол шырақта қойсын сойларың. Вот міне мен... Екісінен бірсін сойларға керек. То есть вот... Мен екісін бармаймын. Жоқ, мен шуны айтмақшейін. Мен бітмешәз. Мен айтмақшейді міне қойсы... Ну, то есть все-таки двигатель, түп двигатель нәрсе. Вот... Міне мен білем, менің дусларым арасында шундай кішілер бар. Оларының түп двигательлері. Оларға мөһим түгел нәрсе эшләргә. Ну, в рамках закона. Это продажники. В рамках закона. Но ул, менә, ул белә, минем максатым акча эшләргә. Акча китерә икән, мин аны эшлим. Акча китерми икән, мин аны энергия даже тратить итмим. Ошыймы ул миңа, ошамыймы? Миңа неважно, ошыймы юк. Барандыйлар, бар. То есть вот синең очракта ничегрәк? Минем очракта баланс. Мин икесен дә алып барырмын. Беләсеңме ничек? Вообще, менә минем состояние хәзер, как мин не финансовое. Как, ну, теге предпринимательское. Мин бер идея килә башка. О, менә шуны ясарга кирәк. Действительно, если мин үзем ышанам икән аңа, изучил, посмотрел там участок или еще что-то, нәрсә генә булмасын, то я начинаю искать тех, кому это интересно.
условно сеңа интересно, там, әйде, Рамиль, шулай дейбіз. Сен айтасың, міне фаилда шундай әйберлер, как раз похожий, там, әйде, все, міне үшеу дейбіз, например. Ну, в основном екі кіші енді во главе. Но мен сразу айтып қоямын. Міне башлап идейны родить, обдумать, продумать, рассчитать, это все міне менікі. Запустить менікі. Дальше ол мені вообще не интересно. Мен глэмпингқа Прикольно. ойына бір мәртебе келем. Мне потому что там нечего делать, неинтересно. I was down, but now I'm up. Yeah, this all God, this ain't no love. Yeah, I used to be stuck in that mud. Whoa. Yeah, I was down, but now I'm up. I was down, but now I'm up. Yeah, this all God, this ain't no love. Yeah, I used to be stuck in that mud. Yeah, I was down, but now I'm up. I was down, but now I'm up like my name Lazarus. No Satan gon' be mad at this. I had to ask my dad if it's okay to swing my bat at this. He said, boy, if I picture this out of the park, moving so quick it's like they stuck in park. They see the numbers, but I see the heart. 10,000 Ай нәрседе тоқталған едік. Так, mesela тоқталған Бик екен. ciddi сөйләшә башладым. Не, проектларны Башлап башлап җибәрәсең. башлап жиберем де, анарсың мен ол не интересно. Все, то есть, ну, қызығы біте менің анда. О, менің Ол солай всё, только ол мен уже- тоқтатылып тоқтана. Шул тоқтатылып ташланмас үшін, сен өзіңе бір партнер аласың, именно партнер етіп аласың аны. Может, он не вложился там деньгами, ну, желательно, чтобы он чуть-чуть деньгами вложился, чтобы он прям, Тоже интересно Не. булды, әйме? чтобы или жире анық менен глэмпинг белән, например, бұл лойштағы глэмпинг белән. И, то есть, привязкалар ясайсың. Үзеңә дә ясайсың привязка, потому что үзеңнең дә башыңда той тибәргә может теге и съехать захочется. А тут уже все, син на бумаге еще закрепляешь это все обязательно, партнерство. Любой, даже 70 сатырға шығарал, надо миха, именно бумагу. Именно юристқа лучше 5 миллион, например, ты төлейсің юристқа, ол сеңа мотор договор жасап бере, дұрыс иттіріп, чтоб сенің яқта, менің яқта нормально. И все, әзгене теге шайтан қырыдан сөйлей башлайды екен сеңа. Сен сразу есіңе түсіресің қағаз түрінде. Вот. Обязательства, как женитесь, как разводитесь, и разводитесь, например, там, по-хорошему, по-плохому, бүтін сценарийларын максимально язырға тырышасың. Әлі бүгінгі күнге хәтлікте ол договорларын мен постоянно мы редактируем. Потому что теге нәрсә нишкәлекләр килеп чыга. Потому что, менә бір яңаш башландың, хоп, теге, ниндидер икенче кешеләкте, менә болай да болай икән әле бу. Бу синнән дә хитрыйрак. Так, менә монда тоже язып куярга кирәк монда әйберне. Хитрых не брать. Әйе. Особо хитрить нельзя. Вот, без нәрсә тукталып калдык. Хостел ябылды. Хитрить нельзя. Договорда просто крупным язылган. Пункт 3. Хитрить нельзя. Ишнең белән договорда бетте. Подпис дип язылган. Подпис. Ой, ну менә теге шуларга кирип кеткәч, азрак кыягаз мәсьәләләре теге үзеңне саклау мәсьәләләренә кирип кеткәч. Мен юрист по образованию. Менә булдымы шундый хәл, то что о, по-моему, попали деген. Ой, миллион прям- раз судился даже. Мені Казан буйлап багажникка отыртып алып кайтабыз деп жүрүшүлөр да булды. Да. конкурентлар шуны? Yok. Партнерлар. Юк, әти. Yok, ол вакытта, кстати, 19-нчы жылда бик каты менин кризис болгон, и вообще каты. Кризис именно моральный. Ну, финансовый тоже, но көбірек мораль яктан деген иде. Потому что вроде бүтүн эйбирин дурус ишледим бит инде. Yok, мени хаман обвиняют. А сен теге изнутри понимаешь, то, что ты прав, и все нормально, как бы. Ну, нормально в том плане, что так получилось. Ну, син гаебең түгел. Бүтүн менин де гайып бар, аның да гайыбы бар. Мм. Кішінің де. Ой, біз анда көпме ол мен әтилерге шалтыратып, не етеп, әти деп, давай бир шол 300 меңнен шуңа сұрап бері теге өзін. Аңа хатлек, ол менің әти янына келіп, әйдә, менә 25 миллионлық проект бар, типа, алмаз исеміне ясыйбыз, тегілей, былай, әти мен, тоқта сен, бик мудрый кіші, кстати, менә ол вақыттан.
вроде сен тиги өзүңнү отаң алдында бизди өмүр бою бит инде отага нерселерди доказать керек. Мен менен могу деп. Тиги особенно когда сен постоянно ар убакыт не деп айтат тиги. Эй бармы инде ол сенин айтыглайынды, булайынды деп. Мына и мында токтолу улум. Сен не рискуй. Белекей бирден башлап карагыз. И бу мен айда менен мен катокка сиңа тиги яңа каток ошерка булышам тиги сымынсы на озере. Там свои пацаны, тиглей блай деп. Анда менә шундый тема белән инде ул. Әйдә стоянкадан башлыйк. Свои пацаны. Примерно шулай. Ул абзыйга миңа ул вакытта күпме иде? Бер 27 булгандыр инде ул абзыйга как минимум 40 артык инде ул абзыйга. Вот. Вроде как бы солидный киши, вроде тиги акчасы да бар, постоянно тиги күрүнүп тура инде. Кафега киресиң, постоянно ул төлөйн ите тиги мен микропредприниматель деп айтайм инде, ул уже тиги босс из боссов типа. А по итогу 300 миң үчүн чуть ли мени тиги үтүргө азыр болгон тиги постоянно давка моральная. Мен уже нерсе ойларга өлмүшмүн. Айтам, эйде биздин кагазда жок, бирде жок. Ладно, видеорегистраторда жазылган нерселер болгон, машинада тиги бали бошка кирип шул видеорегистраторну ачып нетерге керек бит. Уйлап табарга керек бит эле. Әле ансы опять повезло, то что ярты ел вакыт узгачтан соң ул видеорегистратор эшлемеген болгон. И шул именно шул вакытны яздырып калдырган, и бир нече тагын язуу болгон тиги. А дальше эшлемеген ул. То есть шундый хикмәтләр, короче, которые постоянно меня сопровождали деп айтайм менде. Шундый фартовые бирлер. Киттик, мәйтем, исламский судка, вы же тоже мусульманин, мәйтем. Киттик, давай, мәйтем. А тем более ты, мәйтем, там дружишь. Сен айткен организациядагы киши белән. Вот. Мен думал, аңа лояльность китерләр дип. В итоге казыйга килдек. А мен үзем бит юриспруденция со специализацией мусульманского права. Целевой бит. Думартаган алмады. Целевой. Дальше. Судта отырабыз. Тегіне хоп, міне шушындай аят бойынша шушылай, шушындай аят бойынша шушылай. А мен битаңа қушылмадым ақша. Уже алдау кетті, теге, метем, в смысле қушылмадым. Мен сеңа долгқа бердім битті, метем, в смысле сен меңа долгқа. Сен бит мен білен бірге ішледің. Міне фотографиялар біздің, метем, телефонға бірге түшкен. Сенің телефоныңда жоқ, менің телефонда. Мен көрмәдім сенің алған әйбірлерің ол ақшаға дейм. Міне чеклары, пожалуйста. А вдруг ты его нарисовал, Дмитрий? Ну, а вдруг я вообще не существует? И уже до уровня бреда доходило. То есть, когда он понял, то, что проигрывает суд. Потом кишблен меня урамда көріп алып, уже перешел грань. А мен ғұмыр бойы өзімнен үлкен кішілермен на вы разговариваю. Мында уже все, мында переклинило, Галиаскар Камал театр хринда, әзірек театр ясап алдық біз аңы. Ол тоза колобок көбік. Халил түгіл емесім алай ба? Жоқ, есімен айтмайм. Халил. Киттері менің ақшаларымыны. Театр бір кез. Театр деген. Жоқ, мендей де оғалар. Бісін ақша бітті. Исмағил. Вот. Алмас қайтқан, бөлек алып қайтқан. Прикинь, кішілер жүйелі қырында оқшалар и так 300 тысяч набрал, театр қошыда слушай. Мә, забирай. Вот. Шындай хәлләрдә булганы бұл. Ол, міне айтам бит, миңа кімдер должен. Ол теге кішіге жайлы ол, міне мен анализировал өзім үшін. Кішіге жайлы теге ойларға. О, мұның тегісі бар, мұнысы бар. О, бұл Инстаграмға бой бір қоя, бұлай қоя. Инстаграмға бір кімде бір қашанда теге, міне егітлер, қыздар, менің проблема бит әлі. Міне судқа налоговыйдан штраф келді бит әлі. Бір кімде айтып жазып, бір етпейтін де. Кіші бит визуально көреді. О, міне шулай, міне. Нешік олған, нешік келген олай. Оның артында тұрған әйбірлер көрдім. Бірсіне де не интерес, оның турында ойламайлар далар. И самое главное, теге сразу әзірек нәрселер сенің получаться ете башлайды екен, то сразу псевдодусларың табыла башлайды. И ол псевдодуслар там, о, міне мен катеріңі беріп тұрали скидка білән. Ненде скидка керек сен? Мен бірсіне айтқан, теге прикол бар бит.
А вы можете мне сделать скидку? Да, сколько? 100%. А Ай-яй. это как? Вы ничего не покупаете, я ничего не продаю. Ай-яй. Мен де шулай деп айтамын. Упкали вашилар. Ну, упкалясыңдар, хрен бы с ними. Как бы. И шо? Сені меркантильный дилер, но икенче яктан син эшкә барып, үзеңнең стабильный, пусть булсын анда 50 мең, 100 мең, но син стабильно алып барасың ул акчаңны. Но это твой выбор. Тебя же никто не заставлял туда идти работать. Мгм. Но син стабильно алып барасың. И син үйіңне түзейсің, син иртәгесе күніңне хоть ничектер планировать та аласың. А миңа эшмәкәр кешегә иртәге көнеңне, да, планируешь, да, может быть, я там сейчас в моменте, ну, уже сейчас там как-то получше начал жить. Аллаһка шөкер, как бы любой вакытта шөкер әйтергә кирәк еще. У меня да бар. Мгм. И ты в моменте син миннен какое право имеешь скидку? Мен бит сиңа МФЦга килеп сорамыйм бит без очереди менен. Менә ул темага кагылышлы беләсең нәрсә? Әйтәм дә сөйләп китмә, баягы кыстыра башлаган идем просто. Әйдә. Без инде менә шушы Паласкомдагы җегетләр белән Әрсез Клаб дигән стендап импровизациялар оештыра башладык инде. Булды бит ул анда. Булдым бит мен. Ну, алар бөтенесе булмады бит. Паласком здесь все. Кышкырма, утырма, йөгермә, сикермә, тик утыр егыласың, кулыңны сындырасың, төкермә, кычкырып көлмә. Я не умею сексуально подмигивать, кстати. Чәйне чөмереп эчмә, матур итеп исәнләш, кичкә җизнәр килә, бар кереп бер җыр ирен, бу сүзләрдән соң ничек нормаль кеше үссен. Кем әйткән моны, имеш болай ярамый, ә мин әйтәм кычкырып, бабай рөхсәт итә, ярый. Кем уйлап тапкырсың моны, имеш болай ярамый, ә мин әйтәм кычкырып, бабай рөхсәт итә, ярый. Ла-ла-ла-ла-ла. Селкәләйлә, давай. Ярый бит. Әзрәк буыннарыңны яздыр. Менә билетлар буенча әйтәм инде. То есть без вроде бара берсенә инде нормально кемнәр килде. Төп басымны 19 майга астында клубка все кеше чакырырга кирәк дигән булай. И вот реально кешеләр инде, братан, без сезне поддержать киләбез, все, то есть Билетка скидка ясали. ну да, бушка кертәсезме? И ну сәер хәл инде. Ну Син отказывать та белмисең. Без ну мен бүтәнчә җавап бирә идем инде, ягъни братан, әйдә мин сиңа акча җибәрәм, 300 тәңкә җибәрәм без проблем, то есть сатып алып керәсең, если акча белән проблема икән Алай инде. дип әйтмәскә икенче ел әйтми. Мин үзем генә эшләмим бит. Мен һәрвакыт эшләйм. Ә мин действительно үзем генә эшләмим. Соң шулай инде, әгәр дә прикинь, Алар әйтергә мөмкин, син Рамил белән эшлисең, что ли? Это общий досы. Юк, Рамил безнең тагын бер кеше бар, и все. Ниндидер вымышленный кеше бар, который вот спонсирует. И все. И это работает, это Аңа рабочий. төбәргә кирәк. Шул вымышли. Ул без. менә если что. Менә шул вакыт шул нәрсәдән менә мин Без иптәш егетләрнең әйтеп кенә битерим. Иптәш егетләрнең концертларына барганда да, допустим, ну түләп алып керәбез. Хотя син ул сен чакыру билеты бирергә мөмкин. Ну син түләп алып керәсең. Ну, чу 300 тәңкә, белмим, ну бер кофе можешь попить. Син он дустың поддержать дип килсә дә, и то син ул бәягә син афишаны капларга мөмкинсең или нәрсән. Все равно же поддержка, белмим инде ничек кенә булса да. Менә мин үземнән чыгып әйтәм, әйме. Әгәр дә минем, ну, якын дустым ниндидер эш башлап җибәрә икән, әйме. Или анда туганым, менә вот миңа вот мөһим кеше. Мин бушка сорамыйм бит инде, мин бит аңлыйм күпме аны расходлары, күпме энергия сарыф итә. Мин наоборот арттырып түләргә тырышам. Ну, то есть, давай мин синнән теге бер түгел 2 билет алам. Ну, мисал өчен әйтим инде. Вот шундый нәрсә, ул бит инде теге показатель, нидер күрсәткеч. Шуңа күрә менә үзең әйтмешли, Бер зависттан тора ишет. Менә шу ни теге, менә кемнеңдер башлап җибәрә, и калганнар типа, ну, һәрбер кешенең 2 колы бар, 2 аягы бар. Ну, кем мишәйтте? Только әле аннан соң беләсеңме, син отказ бергән шундый нәрсә башлаган. Әй, зазнался, бузылган, все бил, күтәрелде. күтәрелде, кеше булган бу, все. Безне күрми башлады, менә бушлай кертми дә, все. Теге мажор диләр. Әй, Уйламыйлар теге синең иртәгә кредитың түлисе бар икән. Буна шул реально теге зурак эш эшләгәч кеше уйлый син күбрәк акчаң бар дип, ә синең бу киресенчә зурак җаваплыгың, зурак күбрәк әҗәтләрең дә булырга мөмкин. Миллионга барак. Һәм беләсең менә нинди фраза шаган, фраза түгел, бер reels бар бер чувакның, типа, менә мин килдем дә там ниндидер мастерга, ул миңа там 3 минут эчендә ясады да, и миннән еще 10 мең сорады, типа. И кеше әйтә, 2 минут өчен 10 мең сум ала дип. И шуңа җавап кайтаралар инде. Син аңа 2 минут өчен түләмисең ул 10 меңне. Син аңа
моңарчы 20 ел эшләде ул үзенә тәҗрибә җыйды. Менә шушы эшне 2 минутта эшләр өчен. Һәм менә син аңа 20, менә аның 20 елы өчен түлисең. И вот прикольно же. Менә кеше күпме тәҗрибә җыя, менә син дә сөйләдең бит. Моны эшләп карадым, бу барып чыкмады. Моны эшләдем, ага, монда мондый фикерләр тупладым, булай эшләргә кирәк, булай эшләргә кирәк дип. Шуңа күрә Бу яхшы фикер, шушы фикерләр белән бер төрле юаклауга таба барырга кирәк дип уйлыйм. Выжимка ясарга. Мин нәрсә аңладым? Үзеңне сынарга кирәк. Вообще тотынырга килеп чыгам, килеп чыкмыймы? Иң мөһиме ул килеп чыкмаган очракта да нәрсә беләндер булса да сиңа файдасы булачак, ягъни ул тәҗрибә. Иң кыйммәтле бер тәҗрибә ул сиңа бирәчәк. Ремарочка, синең бары окружениеңдә бар кешеләр, синеке булмаса да, синең дусларың булырга может. Теге менә там чехоллар сатасы килә дип. Әгәр дә, например, башлыйсың икән, или там кружкалар ясыйсы килә дип. Син бит бары кемнәндер совет сорый аласың. Ничегрәк микән ул? Күп кеше открытый. Күп кеше теге не просто бездумно, бәләкәй чактаракта ул вакытта буладыр бездумно теге. Акчасын эшләмәсәң дә особо югалтмыйсың да инде. Теге ул вакытта син белмисең дә нәрсәгә кирәк ул акча сиңа. Син просто вот за азартом акча килә теге. Нәрсә эшләргә бу акча? ул вакытта в основном югалтасың вакыт. Вакыт Югалтасың, ул вакытта опыт җыясың. Ул вакытта җыясың, но имеется в виду югалтасың. Былай да югалтасың. Идә утырсаң да ул вакытта телевизор алдында, Дендида утырсаң да, подъездда тәмәк тартып утырсаң да, пиво эчеп утырсаң да, или нәрсәдә эшләп карасаң да. Но мин беләсеңме нәрсә әйтер идем? Мин шушы сөйләшүләрдән Околы фикер белән дә чыгарга тиеш бу язу булып бәлки. Ну вакытның кэшбэгы бар. То есть син тоткан вакытның кэшбэгы бар. Һәм ул сиңа ничек булып кайта? Я Кинков бар, элемтәгәчә. тәҗрибә булып кэшбэк. Я тәҗрибә булып сиңа кэшбэк кайтаймы? Я син әйтмәшән теге белмим, почкаларың утырырга может, як Дендида, условно говоря, күзең утырырга может. То есть үзең сайлыйсың, ди кэшбэк сиңа кирәк. Вот. Нормально. Зато в конце не пожалеешь, ты оныкларыңа нәрсә сөйләгән. Мен күпме багаж, әле монда сөйләп бетермәгәндә күпме бар. Син белән сөйләшергә без килешкәнчә бер төрле бизнес турында әңгәмәләр корыр өчен аерым бер сәхифә ачачакбыз. Биргән мисал теләсә, һәм синнән башлаячакбыз, чөнки Без проблем. Менә бу подкаст чыккачтан соң давай розыгрыш ясыйбыз. Әйдә. Мин ул кесәңә беләсеңме, әни кибеттән алып кайткан пакетка карагансыман карадым, әйтә нәрсәләр алып килгән инде бу. розыгрыш. Распаковочка. АСМР. Не могла? Каратоташысын яздырып Я не могла. Уникальное пространство размещения в живописном городе-курорте Лаишево. Данный сертификат дает право размещения в свободном домике по базовому тарифу с сроком на одни сутки. Ни өчен Cinema Glam? Cinema Glam ул безнең комплекс кырыенда, Лаишта, Баркамское море и Симрук дигән кинопоселок. Зулейха открывает глаза дигән сериалга ясалган бутафория декорация. 18 елда төзделәр аны, сериалны төшерделәр. И все, и телеканал Россия китеп барды. Һәм һәрбер әйбер калды. Үзен фотка сап кайтырга Мотор футуристический урын теге Советлар Союзы вакыты, ГУЛАГ вакытлары теге реально мотор урын. Хәзер еще благоустроили теге безопасность бу ягыннан, ни ягыннан теге мотор нәрсәләр, настиллар ясап куйдылар, нәрсәгә җиргә. Җиргә дә удобно, тиргә детская площадка ясап куйдылар. И безнең глэмпинг Cinema дип атала, потому что типа мы поддерживаем кино. Безнең глэмпинг территориясендә менә хәзерге көндә әле ясалып бетмәгән ул. Тышкы ягыннан ясалып беткән, конечно. Ички ягыннан да ясалып беткән. Кинотеатр да бар. Менә ул 12 сутыйда. Димәк, монда килеп, син Зулейха открывает глаза дигән локациядә дә була аласың, имеш дип әйткәндә. 7 минут, 5 минут, и син уже Симрукта. То есть безгә безнең менә бу средства размещения, бу глэмпинг дип әйтгәндә, нәрсәгә кеше популярностью пользуется кешеләрдә, потому что безнең локация әйбәт. То есть локациядан күп әйбер тора урыннан. И без создали условия для любого желающего приехать переночевать. С комфортом, чистота, бөтен санпин дигән, бөтен әйбер строго нителәнде. Гулять тиргә безнең Симрук кырыенда урман, зур урман.
Шулук парк Симрук, Камское море, если хочешь. То есть, мында Симрукта да пляжы бар аның. Анда суы теге кіші әзірек болғаштан соң комфортнырақ. То есть, су құйынып, нетіп, ял етіп, гулять етіп, ширкәу ерақ түгіл, мәшіт яңа, зор яңа мәшіт түзілер. То есть, бүтін әйбірде бар для прогулок. Біздің ретро-мотороллерлар бар. Итальянские такие. Менә лайышта особенно жайкенне Мотороллерда йөрер мин. Буравей. теге мотор қызық ретро шлемнарға шаған кебек шлемнар алдық әле біз теге кешеләргә. Анда права кирәкми, кстати. Ул теге әкрен генә барасың, теге урманнар арасыннан барганда юлдан теге Италиядә йөргән кебек инде. Кем Италиядә булмаган? Ничек кирәк икән? Әй. Мин шул шлемны киеп карар идем. Вот. Урон уникаль. Менә шуңа менә бу сертификатны разыграем. Уйнатабыз. Шарты нинди соң? Әйе, шорты әйе. бит. Шарты. Шортына килгәндә, менә Cinema Glamp, айма, гоман глэмпинг дигән сүзгә ниндидер татарча бер исем уйлап табырга кирәк иде. Һәм төшенчә бирергә. Әйе. Татарча, урысча булса, гоман 2 сертификат сезгә бүләккә булачак менә шундай. Әйе. Чтоб универсальный сүз булса, теге созвучный и на татарском, и на русском. Икенче шарт Паласкомга язылырга инде. Монда. ВКонтакте. Сезнең? Әйе, ВКонтакте прокачаем. Пока. Айда. Икенче шарт Cinema Glamp'ның ВКонтактедагы группасына төркеменә язылырга. Миңа язылсагыз була. Алмаз Мөнәвиров булам. Барсында теге куербыз описаниега ссылкаларны кайда язылырга кирәк. Менә бик гади шартлары. Бик ни? Беренчедән шәп Мин шартларны үтәдем. күчтәнечләр бар. Һәм безгә генә түгел, сезгә дә күчтәнечләр бар. Миңа калса кызык булгандыр дип уйлыйм. Сорауларыгыз булса языгыз, миңа калса барыбер комментарийларны кызык булыр укырга. Икенче тапшыруда даже можно придумать что-нибудь получше, знаешь, как Мотороллер разыграть. Прикинь. Мотороллер мин катнашыр идем үзем. Мотороллер. Сорауларыгыз булса комментарийда без инде аларны икенче очрашуда сорауларны бирә алабыз, җавапларын да ишетә алабыз. Шуңа күрә сезнең тәкъдимнәрегезне дә күрергә И самый главный репост ясагыз бу нинең репост кирәк. репост татарча була. Репост. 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 Башта бит чыккач репост дигән минем әнидә. Репост ясадыңмы репост? Хәтта инглиз телен укыта. Теге ВКонтактедагы авыллардагы сообществоларга җибәрсәгез була. Ай WhatsApp'тагы. WhatsApp'та картинка булат. Карагыз әле глэмпинг бар икән бит. Ярар. Булды, җитәр. Һәйбәт бар. Туктык шуны. Ягъни Шәп булды. Шәп Әңгәмә булды. мин файдалы да булды, күбәй берне үземә алдым, искә төшердем. Гомумән әйткәндә, бу тормышта курыкмаска кирәк. Курыкмаска, эшләргә, тәҗрибә тупларга, яшең теге яшьрәк икән син. Курыкма, эшләп кара, нит. Тәҗрибә тупла үзеңә. Менә ул иң кыйммәтле нәрсә ул тормыштагы тәҗрибәдер. Менә моны эшләп карадым, ниттем һәм дөрес итеп дәресләр чыгарырга да белергә кирәк бит әле. Да. Һәм инде кеше белән аралашырга, networking дигән әйбер бар бит әле. Шунысы да мөһим. Бик җылы, рәхәт әңгәмә булды. Алмасян бик зур рәхмәт шундый әңгәмә өчен. Шәп. Курыкмагыз. Үзегезнең гомерегезне бер генә яшисез. Шуңа күрә яшәгез, үзегез теләгәнчә. Калганы теге диндә булган кешегә әйбәтрәк тә инде теге шөкер итеп начарлыгы да, авырлыгы да килсә, яхшылыгы да килсә, теге шөкер итеп яшәргә кирәк. Шулай. Шулай дип әйтә, Мерседеска ешкада кабриолетта килгән. Ну, маңа кадәр безгә шуны шулай итеп килгән булсалар, но без качканбыз, наверное, кемгәдер дөрес сүз әйтмәгәнбездер дип, наверное. Бик әйбәт булды, бик файдалы булды, сезгә дә файдалы булгандыр дип. Шуннан бик зур рәхмәт, әле тагын очрашырбыз. Обязательно. Глэмпингта кунакта. Рәхмәт. Глэмпингта кунакта тапшыр. Оның сағат 12 икән. Вот сөйләштек без. Вот сөйләшеп күрсәтә.